Бірінші мәктептегі батырлық дәрісі Россия һәм Татарстан гимннарын җырлаудан башланды. Дәресне район башлыгы Разиф Кәримов үзе алып барды. Ул үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади торышы белән таныштырды. Илдәге вазгыять хакында да сөйләмичә кала алмады. Занялись с первых дней, встали на защиту. Удивительные вещи для меня открывались этот период, когда было объявлено 22 сентября частичной мобилизации. И я вам уверяю, скажу, из 750 человек ни один человек не отказался. Өлкән сыйныф укучылары үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр, шунда ук җаваплар да алдылар. Батырлык дәресендә хәрби комиссар Айрат Әгъләмҗанов катнашып, хәзерге вакытта кызларның да хәрби белем алып ил сагына басу мөмкинлеге булуын әйтте. Дневной стационар, тут капается женщина уже. Аннары район башлыгы табиб амбулаториясе эшчәнлеге белән дә танышты. Биредә 5 меңнән артык кешегә медицина ярдәме күрсәтелә. Терапевт, балалар табибы, стоматолог кабул итә. Шулай ук көндезге стационар һәм процедура кабинеты да эшли.